Кеше бу дөньядан киткәннән соң аны юуны, кәфенләүне һәм җирләүне көттерергә ярый микән? Бүген шул мәсьәлә турында сөйләшеп китәсе килә. Чөнки бик еш очрарга туры килә шундый хәлгә, кайчан адәм баласы ахирәткә күчә һәм аның туганнары әйтәләр: "Бүген җирләп тормыйбыз инде, туганнары, якыннары кайтып җитмәде, шуңа күрә дә бер төн өйдә кундырабыз", дип әйтәләр. Кемдер әйтә, бер сәбәпсез, менә минем аны бүген җирләсе килми, өйдә кундырасым килә, шуңа бер төн өйдә кунып чыксын әле дип, мәетне өйгә алып кереп, шунда кундыралар. Ислам дине шушы гамәлгә ничек карый икән? Гомумән әйткәндә, мәеткә карата шундый гамәл кылырга ярый микән? Ул аңа файда китерәме яки зыян китерәме икән? Шул сорауларга җавап биреп китик. Тәү чиратта адәм баласы ахирәткә күчкәч, без аңларга тиешбез, ул инде хәзер бу дөнья әһеле түгел. Аңа бу дөнья бөтенләй мөһим түгел. Хәзер ул ахирәт тормышына күчте. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның шундый хәдисе бар. Ул әйтә: "Мәетне тизрәк җирләргә ашыгыгыз", ди. Әгәр дә ул яхшы кеше булган булса, сез аны яхшылыкка якынайтасыз, ди. Әгәр дә инде ул яхшы кеше булмаган булса, сез үзегезнең җилкәләрегезне яманлыктан тизрәк азат кылырсыз, ди. Менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үзе әйткән: "Тизрәк мәетне җирләргә ашыгыгыз", ди. Бу хәдис китерелә Бухари хәдисләр җыентыгында 1315 булып. Бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның боерыгы. Кеше бу дөньядан киткәч, ул тизрәк үзенең өенә кайтырга тиеш. Өе дигән сүз ул инде кабер. Менә шундый мисал китерергә була. Мәсәлән, сез кунакта утырасыз, ди. Һәм шушы кунакта утыру сезгә ниндидер шатлык, сөенеч китерми. Киресенчә, тизрәк өйгә кайтып китәсе килә. Арытты. Һәм әйтеп булмый бит инде хуҗага кайтасы килә дип. Син ишеңнән генә уйлап утырасың: ничек чыгып китергә микән, ничек кайтып китергә микән дип. Хуҗа әйтә: "Юк, әле әйдә утырып тор әле", ди. "Әйдә, утырайык әле", ди. "Әле кайтмай тор әле", ди. Менә мәетнең дә шулай ук икән. Мәет бу дөньядан киткәч, ул тизрәк менә шушы кабергә, үзенең өенә кайтырга тиеш икән. Туганнары, якыннары киресенчә, аны шушы дөньяда тотып торалар, җибәрмичә. Мәет берәйбер теләй, һәм мәеткә шул хәерле булачак. Туганнары үзләре теләгән өчен генә, үзләренең теләкләрен генә кайгыртып, мин шулай телим дип, киресенчә мәеткә зыян китерәләр. Өйдә кунсын әле дип, көтеп торайык әле дип, туганнар кайтсын дип. Әлбәттә, туганнар кайту да кирәктер, ләкин бит мәетнең хәлен тәү чиратта кайгыртырга кирәк. Менә шушыннан гына чыгып, без әйтәбез инде, әгәр дә сезнең якыныгыз, туганыгыз бу дөньядан китеп бара икән, аны тизрәк җирләргә ашыгырга кирәк. Менә бүген китеп барды икән, бүген юырга, кәфенләргә һәм җирләргә ашыгыгыз. Аны өйдә кундырудан бер нинди дә файда булмаячак. Аңа да һәм икенчедән шушы гамәлне эшләткән кешегә дә. Киресенчә, ул кеше үзенә гөнаһ кына алырга мөмкин. Мәет моннан бер нинди файда да алмый, шуны аңларга кирәк. Һәм бу мәсьәләдә ниндидер бәхәсләр булырга тиеш түгел. Әгәр дә кеше үзен мусульман дип әйтә икән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның боерыгын үтәсен. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Мәетне тизрәк җирләргә ашыгыгыз", ди. Дин буенча җирләсен килә икән, җанына тынычлык телисең икән, мәеткә яхшылык телисең икән, менә шушы буйрыкны тыңлап, шушы гамәлне тизрәк эшләргә ашык. Үзеңнән инде нәрсәдер өстәп, мин шулай телим диеп, андый гамәл кылырга кирәкми, чөнки ул киресенчә мәеткә зыян китерә. Моны шулай ук кабул итәргә кирәк. Кеше бу дөньядан киткәннән соң, кешене үбәргә ярый микән? Аның турында да әйтеп китик.
Бу сорауга җавап булыр әйе ярый. Дәлил булып тора, кайчан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу дөньядан китеп бара, аның янына Абу Бакр кереп, аны үбә. Бу хадис китерелә Бухари хадисләр җыентыгында 5709 булып. Якыннары, туганнары, гаилә әһелләре теләсә, монда бернинди дә зыян юк. Шуннан соң, шулай әйтеп китәргә кирәк, менә бик таралган гадәт дип әйтик шулай ук, менә кешене җирләр алдыннан туганнар, якыннары сорый бит инде, мәетне ачып карыйк әле йөзен диләр. Моңа ислам дине ничек карый икән? Шулай ук әйтеп китик. Джабир бин Абдилла аның сүзләре ул әйтә. Кайчан минем әтине Ухуд сугышында үтерделәр ди, мин елый-елый аның бите каплаган чүпрәкне алдым ди, аны битен карар өчен ди. Кешеләр алай эшләмә дип әйттеләр ди, ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям мине бу гамәлдән тыймады ди. Ибн Кудама әйтә бит инде шушы хадистән чыгып, әгәр дә инде мәетнең якыннары, туганнары, гаилә әһелләре аның йөзенә карарга телиләр икән, аларны бу гамәлдән тыярга кирәкми диләр. Ләкин шулай ук онытмаска кирәк, бик мөһим мәсьәлә. Менә шундый хәлгә очрарга туры килде, кайчан менә мәетне озатырга әзерләдек, шуннан соң иптәше килеп әйтте, ачып карыйм әле ди. Кәфенне чиштеләр, битен ачтылар бит инде, яра иптәше карады, кире кәфенне бәйләп җыеп куйдылар. Шуннан соң килеп җитте апасы бу кешенең, аны әйттеләр, туктагыз инде апасы да карасын диләр. Ачтылар, апасына күрсәттеләр, тагын ябып куйдылар. Аннан соң озатырга китәйек кенә дисәң, кызы кайтып керде юлдан. Туктагыз инде кызына да күрсәтик дип, тагын ачып, күрсәтеп, кире ябып куйдылар. Менә мондый гамәлләр шулай ук мәеткә карата хәерле булмас. Мәетне дә хөрмәт итәргә кирәк. Инде бер ачып, якыннары, туганнары карап алса җирләр алдыннан, монда әйтелгән бит инде, бу зыянлы түгел дигәннәр. Ләкин ачып ябып, мәет белән алай кыйлану бик дөрес булмас. Шулай ук бар бит инде шундый гадәт, кайчан мәетне озатырга киләләр, туганнар, якыннар, дуслар, әйтәләр бит инде, уң яктан кереп, мәетне урап, сул яктан чыгып китәргә кирәк дип. Шулай ук ислам динендә бу гамәлгә карата бернинди дәлил дә юк. Ислам дине киресенчә мондый гамәлләргә катгый рәвештә карый. Әгәр дә менә диндә бу гамәлгә карата бернинди дәлил килмәгән икән, киресенчә мондый гамәлне эшләмәскә кирәк. Бер кайда да язылмаган икән, менә мәетне озатырга килгәч, уң ягыннан кереп китегез, урагыз, сул ягыннан чыгыгыз дип. Киресенчә киләсең, карыйсың, саубуллашасың, ничек телисең шулай чыгасың, китәсең. Монда бернинди дә мәсьәлә юк. Киресенчә бу гадәтнең кайдан килеп чыкканын карарга кирәк. Христиан динендә менә шушындый гадәт юк микән? Кайчан кеше белән саубуллашалар, килеп, уң яктан кереп, урап, кире сул яктан чыгып китәләр. Без бит инде ислам динендә, шуңа күрә дә ислам дине ничек куша, шулай эшләргә кирәк. Тагын бер кабатлап үтәбез, ислам дине ул иң җиңел дин. Өйрәнсәң, белсәң, ислам динен ул шул тиклем җиңел дин. Шуңа күрә дә аны өйрәнергә, белергә һәм аның турында гыйлем алырга кирәк икән. Бу да шулай ук бик мөһим. Бүгенге дәресебездә шушы мәсьәләләрне әйтеп китәсе килгән. Яра, Алла субхана ва тааля мөмкинчелек бирде бу сүзләрне әйтергә, һәм инде киләсе дәресләрдә дә менә шушы мәеткә карата, юуга карата, кәфенләүгә карата булган мәсьәләләрне карап үтербез, Аллаһ теләсә.